Азыгы мул хуҗаның кышы кыска булыр дип татар халык мәкале. Дуслар, кыш төгәлләнергә инде берничә көн вакыт калып бара. АТМ ТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы бездә азык, ризык мулдан, бу ризыкны бары тик пешерүче генә кирәк. Бүгенге пешерүче кунагыбыз сезгә бик яхшы таныш. Әлбәттә, спектакльләр, рольләр, әлбәттә кинолары буенча хәзер инде үзен дә каршы алыгыз. Тинчурин театры актрисасы Резида Саляхова. Пискунова дип әйтәбезме сине? Алайда ярый. Ярыймы? Истәп әйтергә. Әйттең, анасы куркып куйдым. Курыкма, ярый. Син ике фамилия белән җырыйсыңмы? Юк, мин бер генә фамилия белән йөрим. Мин паспорт буенча һәм сәхнәдә Саляхова, җаным, күңелем белән Пискунова. Ярар. Мин Пискунова әйтәм, Саляхова алайса. Җаным, тәнем белән син Артемга шул әкиятләреңне сөйләрсең, Ярар. Шаяртам әлбәттә. Так, мин буш кул белән түгел. Сәлам, Булат. Кунак буш кул белән килмейди. Дип син әллә нәрсәләр өмет итмәйин. Юк, менә монысы чәй эчәргә. Тәмлешкәләр. Монысы инде кухнягызга туры китереп, менә кайнар табалар, кәстрүлләр тотырга шушындай прихваткалар алып килдем. Безнең өйдәге кухняга туры китереп. Ансын үзегез карарсыз, мин инде менә шушы кухняга дип алып килгән идем. Калганын үзегез карарсыз. Шулай алып китергә яратам инде кухня бүләкләрне. Стереотипын әйтәм сиңа. Ярар, анысы. Рәхмәт. Монысы үзең Монсы биттеге мотор, карале, була сумкасы менән бик мотор пакеты, моны алып кайтып китәм, яме дип. Гадәттә шул диләр бездә кунаклар. Риза. Бүләкләр өчен зур рәхмәт. Без аларны хәтта менә монда алып куябыз. Бер пакетын да бирсәң дә була. Алсын да үзебезгә калдырабыз. Бик мотор. Так. Хәзер инде тапшыруның шартын сиңа аңлатырга кирәк. Син әле менә мондый форматта безнең тапшыруда катнашканың юк. Мондый форматта катнашканым юк. Соңгысында килгән сез Артем белән, шулай? Пискунов белән килгән идек. Пискунов дигәннәр. Точно, сәлам, Артем. Сәлам. Ләкин ул вакытта шартлар, кагыйдәләр бүтән иде. Менә яңа шартлар белән таныштырып үтәлем инде. Яңа шарт булайрак. Син безнең я телевизион тамашачыларга каршы, я исә безнең тапшырыбызның партнеры булган, менә бу Мили компаниясының хезмәткәрләренең рецептларына каршы көрәшәсең. Көрәш сүзен мин яратмыйм, куркам. Мин үзем конфликтлы кеше булмагач, көрәш дигән әйбердән куркам. Ләкин бүген мин көрәшергә әзер. Тәмле көрәш, беләсеңме? Тәмле сүзе генә кызыктыра, шуңа күрә мин әзер. Ризда. Белмим, ничек сайлаганнар бу рецептны? Аңлаганнардыр инде, шундый яхшы кеше киләсен алдан сизгәннәр, белгәннәрдер инде. Шуңа бик җайлы, бик гади рецепт булачак сиңа бүген. Син шаярасың, чынлапмы? Мин моны гади халык телендә моны омлет дип атап булыр иде. Монда, аңладым нәрсә икәнен. Булай үзе тәгә пиццага да охшап тора. Бераз гына име? Аның ингредиентлары монда бар бит инде. Инде үлән, тәмләткечләр, черри помидоры буга инде бу тагын нәрсә күрәсең син монда тәк. Кыярмы бу нәрсәләр? Нәрсәләр бар инде. Бу үлән бугай. Юк, үлән дә түгел бу. Нәрсәләр монда. Кыярмы? Тузлы кыярмы бу? Кыярмы теге бу таш кабакмы бу, кабачки кебекме? Менә шундай әйберләр. Бу тагыннар барысында, бу тагыннар да, табага салганнар да, ут кабызганнар да пешеп тә чыккан. Шуның белән эше дә биткән ди. Пищебагов. Так что син инде җиңүче. Мин котлыйм. Теге тапшыру башланганчы. Әгәр дә мин аны әйтергә тиеш, барыбер име? Әгәр дә барысы да менә шул шартында күрсәтелгәнчә килеп чыкса, тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводыннан менә бу гранит ультра линиясыннан менә бу кыймак белен пешерә торган табаны бүләк итәбез. Әгәр дә юк икән, бу таба миңа кала. Кире Кукмарага җибәрәбез. Шуңа сиңа тырышырга кирәк булачак бүген. Тырышабыз. Яме, тырышырга. Нишен дигәндә, үзең дә беләсең, тизән масленица. Безнең бәйрәм булмаса да, кыймак яратабыз. Булмаса да, табак яратабыз. Кулланышын дигән. Кулланышын, Так, мин сиңа уңышлар теләп калам. Рәхмәт. Бик җайлы, бик гади бүген бирәм, шуңа күрә күбрәк аралашырбыз. Моны хәзер тиз генә шалт эшләп атырбыз да. Нәрсә, эштә бетте дигән кебек, әйдә әле эш биткәнче тапшыруны баштан башлыйк. Ризда. Бик гади ризыкны пешерә башларга вакыт. Бик җайлы, бик җайлы монда барысы да. Мин сиңа монда ярдәм итәм менә Кукмара табасы белән. Син монда кыздырачаксың аны. Син миңа пишне кабызып бирү белән ярдәм итәсең. Кабызып бирәм, нәрсәдән башлыйбыз? Мин табага май салыйк әле иң беренче шитеп. Тукта, без әле баштан кыздырырга куйыйк баштан. Бу беләсең бу теге индукцион плитәме? Монда теге аерым-аерым да пешерергә була, 6 комфоркада. 3 зур комфорка дип тә
ясарга була, берләштереп була. Әйе. Менә безнең бу зуррак булгач инде өстелеге. Монда басабыз да, менә әйттереп шалтыр. Шия башлады, күрәсең? Куябыз кыздырырга. Бираздан су итсен инде менә әзгенә. Анасын салабыз. Әлегә мин алайса суган турый торам. Син суган турый тор, мин безнең тапшырыбызның спонсор турында үземнең сүзләремне әйтим әле менә. Инде бу Кукмара табасын да плитәгә куйгач. Так, җәмәгать, тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл соғыт заводы акционерлык җәмгыяте. Кукмара Сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган соғыт саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм дуслар, әлеге табаларны алыр өчен сез интернет кибет аша аларның сайтларына кирип заказ бирә аласыз. Һәм шулай ук фирменный кибетләренә барып та әлеге табаларны, кастрюльләрне, мангалларны, грилләрне бөтенесен дә үзегезгә сатып ала аласыз. Аның өчен аларның фирменный кибетләренә Кукмарада бара аласыз. Һәм шулай Казанда да 4 кибетләре бар. Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан. Беренче кибетләре, икенче кибетләре Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк Сөдә үзәгенең беренче катында. Өченче кибетләре Мусина урамы 23Б адресы буенча урнашкан. Һәм Авиатөзелеш районында Ленинградский урамы 27-нче йорт адресы буенча урнашкан. Бәхетле Сөдә үзәгенең беренче катында менә керәсез дә уйнап кабыраласыз да. Кибеттән бөтен табаларны, кастрюльләрне әйткәнемчә җыеп чыгасыз. Дуслар, сезгә уңышлар телим. Риза беләсезме, бу Кукмара кибетенең нәрсәсе миңа ошый? Нәрсәсе ошый булат? Менә кемгә дә булса кунакка барсаң, әйме? Ул 23 февраль булсадан да бүләк алып була. 8 мартка да һәм аны ел сайын бүләк итсәң дә, сиңа хатының теге бер сүз әйтмәячәк дип. Нишләп син аны? Әлбәттә. Андагы кирәк-яраклар мин сиңа әйтим. Гомер буе җисәң дә итмәскән. Кара, күпме салам майын? Әйдә башлыйбыз. Кызды таба. Күпме кирәк? Сал-сал. Май бытканы. Бозмый диде. Аха, рәхмәт. Суганны. Ул тураган син теге уңган киленнәр кебек. Муслим килене битми? Муслим килене. Кара, мин муслим кияү, син муслим килене, җикуры килгән булган, кара әле. Кем сиңа кайтканыгыз бармы чынлап та менә? Бар, әлбәттә. Бу әйтәм, соңгы вазгыятьтә дип әйтәм хәзер. Соңгы вазгыятьтә бигрәк еш кайттык, Аллага шөкер. Авылда яттыгыз. Без инде эш юк дип борчылдык, әти-әниләр, балалар кайтты дип куандылар. Була инде кемгә нәрсә әйме? Илләр көннәр тыныч булганда без инде елына 2-3 кайтсак, шул яңа ел бәйрәмнәре, май бәйрәмнәре була торган иде инде. Без бит инде гадәттә кеше ял иткәндә без аларны ял иттирә торган халык, эшли торган. Шуңа күрә инде быел шул пандемия вакытында әллә 4 тапкыр кайтып килдек. Әти-әниләр бәхетле. Әле кайтканда да заклабрак тордык дигәнме? Атналар буе инде. 2-3 көнгә генә түгел. Ярар. Так, суган. Бала үсәме. Бала үсә. Балага күпме булды инде хәзер? Теге юлы тәмле көрәшкә килгәндә шәү килгән идек. Әйе. Ләкин тамашачы икебезне генә күрде. Әскәр ул вакытта корсакта иде. Әйе. Хәзер инде әскәргә 4 яшь тулып килә. Бу инде егет булган бит инде бу. Аллага шөкер. Егет булып җиткән бит инде бу. Татарча сөйләшәсезме өйдә? Татарча гына сөйләшәбез инде булат. Тырышабыз. Балалар бакчасына йөриме? Балалар бакчасына йөри. Татарча өйрәндеме анда? Өйрәнде, өйрәнә. Ләкин без инде әти-әниләр менә мине безне нинди система белән тәрбияләделәр, без дә шул система белән тәрбияләргә тырышабыз. Әйтәле ниндирәк система? Башка милләт телендә берәр сүз алып кайтса, ишетмәмешкә салышасыз. Ишетмәмешкә салышабыз һәм аңламыйбыз. Аңламыйбыз инде. Нәрсә әйткән? Аңлыйсың, син бит үзең дә беләсең русча. Юк, мәйдә, мин сине аңламыйм. Башы эшле икән? Эшләмәс. Акыллы җегет. Субханалла. Кара 4 яшьсең әйме? Әйе. Шигырьләр сөйләп. Безнекенә 2дә 8. Кара әле. Яшәрмә күп түгел икән, әйе. Белмәссең. Ничә тапшыруда эзләштергәләштерәм бит кемнәрнең малай. Ничә яшь дип? Аха, ничә кияү булды инде, һә? Ничәне әзерләп куйдыгыз? Санаманы. Ничә килә инде сырап. Карарбыз. Карарбыз, әй. Яра үссеннәр әле. Кастинг уздырыбыз дип. Планнар турдан әстәгъфирләх дисем ярар. Бер исән согына үссеннәр. Нинди талантлары бар, ярар. Балалар турында сөйләшәсе килә бит инде. Нинди талантлары бар? Менә сез бит инде иҗат кешеләре. Артист инде. Табигать ял иткәнме балагызда, юкмы? Җыр, сөйләм теле. Хәйләкәрлеге бар икәнен белдем. Хәйләкәрлеге дә бар. Алай сүзгә кисәгә керми. Атасына ашаган. Акмак килеп тормыймы? Акмак килеп тормый.
Бик матур сөйләшә, Аллага шөкер. Инде бөтенесе татарчасына мөкиббән китә. Әскәр белән бер дә күңелсезләнмисездер сез диләр. Шуннан да бик күңелсезләнеп торырга вакыт юк. Ул теге бик үзенчәлекле фикер йөртә. Шигырьләр ятлый инде хәзер, шигырьләр сөйли. Аннан соң мин аның миңа шунысы ошый, менә бер көнне генә әле өлкән буын кешесе инде ул әйтә, хәзер бит бишек җыры җырлау бетте ди. Хәзер менә ни өчен безнең балалар шундый сонсызландылар ди, менә хәзерге буын балалары. Каты бәгырьле диләрме? Әйе, сонсыз, каты бәгырьле, легкомысленный диде инде ул кеше, шуңа күрә мин дә кабатлап әйтәм, легкомысленныйлар ди. Чөнки дәвани белән оныклар, дәвати дәвани белән оныклар арасындагы мөнәсәбәт юкка чыгып бара ди. Менә шуңа күрә балалар контакт юк ди. Әйе, ул хәтта медицина ягыннан да дәлилләнгән бер әйбер икән. Менә балаларның энергиясе бик күп ташып торалар, ә бит инде өлкән буының дәвати дәванинең энергиясе инде әзәеп бара. Һәм ләкин аларның белеме күп, аларның тәҗрибәсе зур. Шуңа күрә дәвани белән онык яисә дәвани белән онык уйнаса, шөгыльләнсә, баланс димәк. Баланс барлыкка килә. Бала дәвати дәванигә энергиясын бирә, ә дәвани аңа белемен бирә, үзенең тәҗрибәсе белән уртаклаша. Бу медицина ягыннан да хәтта дәлилләнгән әйбер икән, исбатланган. Карале ул турыда уйлаган юк, эш бала үстереп. Менә ни диде инде аннан соң ул апа әйтте инде, менә хәзер бишек җыры җырламыйлар ди. Җырлыйбыз. Әкият сөйләтмичә әскәр һәм бишек җыры җырлатмыйча йоклап китми. Әкияте төрле инде аның, яисә ул суанасы, кем язган дисәң, Тукай бабай ди, анысын да белә. Авторлары белә. Үзебезнең әкиятләрне сөйлибез әле, татар әкиятләрен, я татар халык, Шалкан. Кичә генә әле Шалканны уйнап, спектакль уйнап, видеога төшердек балалар бакчасыннан. Сорадылар да, аның белән мәш килеп. Спектакльләрдә уйный башладык инде. Әскәргә рәхәт түгел. Мин театрга йөрмим, минем иде театр. Иде театр. Ике актер. Әйдә, яни. Бүген Шалкан күрсәтегез миңа. Бер әйдә диме? Үзе дә катнаша. Иртәгә суанасы булар, әзерләнегез. Костюмнарыгызны алдан әзерләп куйгыз. Мин әле балаларга уйлап чыгара торган әкиятләрдә сөйлим, беләсең, бер вакытны. Балалар, әйдә, уйлап чыгара торганны сөйләгез. Һәр вакыттагы бер уңай персонаж, бер тискәре персонаж, уңай персонаж мәсәлән башта куркак була да, бер кайрма китә, батыр булып кайта, яисә көчле була ахырдан, гел җиңә торган була. Җиңә дип инде теге ярышмалар, гел ахыры яхшы бетә торган шундый әкиятләр сөйләсәң, балаларга шулай ук. Инде. Яхшы икән ул. Үгет нәсихәт. Шуннан әкияттән соң инде җыр заказ бирә. Ул яисә итуган тел, яисә шулай ук Тукай сүзләренә туган авыл, яисә инде әлли-бәлли бәүне җырларга куша. Әлли-бәлли бәүне җырлап тоталар. Ансы инде әлли-бәлли тәрбу шума. Шул тирәндә, әйе. Шул тирә. Әлли-бәлли бәүидер, улым йокыга китәр. Улым йокыга киткәч, әнкәсе ял итәр. Аннан соң минем әнием аңа җырлый иде, мин дә аңа шуны җырлыйм. Әлли-бәлли бәүитәргә тал бишеге бар аның. Әлли-бәлли бәүитәргә тал бишеге бар аның. Йылаганда тирбәтергә әнкәсе бар аның. Дәвәни инде дәвәнкәсе бар аның дип җырлый. Менә шулар. Итуган телне бик яратып сорый инде, итуган телне. Менә бит инде. Рәхмәт, әйе. Татар. Куанам шуңа булат, шин күңелдән куанам. Милләттәрвәр бала үсә икән бит, Нишкә күңелле. Шулай булсын инде. Соң икенче күңелдән кем чыксын инде? Икебездән нишкә күңелле. Фил туа. Шулай бит. Юк, молодцы, афарин дип әйтегәле. Аллаһ шөкер. Шулай булып үссеннәр инде, унутмасыннар гына аннары үсә. Бердән бер бездә эстетик бәлли бәүләр җырлыйбыз. Улым дип җырлый алмыйбыз инде менә. Ярар инде, кызым дип җырларга насыйп булгач. Ярар инде шулай шаяртырга яратам. Я, дуслар, сезгә төшерәбез. Безнең бүген монда бик кызыклы омлет, беләсезме? Бу омлетның бит әле исеме дә бар. Мин аны ризыгы әйтмәдем. Бу Италия ризыгы. Италия омлеты. Аның исеме фриттата дип атала. Фриттата. Фриттата диге. Амай. Син Италиядә булган бар дисең. Булган бар, әйе. Мин дә булган бар, мин анда беләм фриттата дип аны хәтерләм, чөнки без анда пицца ашадык. Күбрәк. Пицца.
Білесің бұл нәрсе, мұнамда қазір сен саласың. Біз мұнда қазір помидор салабыз, черри помидоры. Емарқаны шылық біз бұлғатабыз. Ойырым. Ойырым бұлғатабыз да. Мына бұл сырны салашақпыз. Ғұмен, аның білесің, өзіне көрем, бұл ешіл шәлері ингредиентлары, пиццаға сала тұрған ингредиентлар көпшілік мұнда бар. Просто қамыры жоқ. Ұнсыз пицца болайын. Ұнсыз, қамырсыз, міне. ПП пицца, ПП. ПП пицца дейсен де болады. ПП пицца, мына қазіргі уақытта бек актуальный тема ПП. ПП, яғни правильное питание ауламаушылар. Итеде жоқ, бірінсіз, міне, ләкин бар бір тәмлі болашақ, алла десе. Аңлашылды? Міне, бақтың есе итальянлар әлі хәтті помидорны біразына суларын, соқларын сығып салар екен мында. Сусыл болмасын үшін. Сусыл болмасын. Бізде сол... Йо, керек түгі, мен алай тіреп мәшіғатларына кератым, біз италиялар түгіл, біз итальянлар түгіл, біз татарлар. Біздігі татарша притаты бұла. Нешік барша. Им мұхимі қазір тәк. Көп болмасын кен? Сал әйді. Сал да мен аны біразына қыздырып алам. Сен бұл уақытта білесің еше емірқаны сытып. Емірқаны бұлға тұрма? Бұлға тұрма. Емірқаны сытып, анда ешіл үлән турап сал. Мұны зор кесеклер білен жыртсаң да бұлайынды. Ішке дүртке гіне, емі? Яқшы. Зорақ не білен бұлсын. Достар, көресіз, бұл бек жайлы рецепт. Бек жайлы, бек тәмлі, бек диетик. Бек мотор, қара. Неге мотор түстерге кірді бек, ай, көресіз мәсіз мотор. Қызылы сарылы шындай бірдәрін яратамын деген. Шыда ешіл түсті өстіп жіберсең бек мотор болашақ. Сал әлі сал бірсін, сал қойған. Мотор бек. Моторлығы ше. Театрда все башладық. Үйдегі спектакль театрлар барысы да аңлашылды. Көп күні қазір балалар, 4 яшілік қараушы балалар қызығып қойдылар. Күнләшіп қойдылар әскерге. Қаралы визия таңа дек. Театрда қалларын жеп өзігізіне міне. Роллер. Театрда актер кішіға бітінде ол роль болса, еме? Шолайынды? Яшысы келе, әшлесі келе. Әлбетті, актер бітін. Керек тип табасына роль. Актер бітінде ол бір... Соның үшін оқи бітінде? Туймаз жануар ол, туймаз, рольге туймаз. Тұтмыра берсең де? Йоқ, туймай ол, аның нәфісі, шундай. Театрда міне 13 ел қызмет етеміз болады. Так. Шушы 13 ел ішінде енді түгелгені санаған жоқ, бір 30-дан артық роль башқарылған. Аның енді қазір 30-да ойналмай белгілі. Қойсыдыр репертуарға кіре бара, қойсыдыр архивқа көше бара, ойналмай башлай. Сұңғысы, Сейдеш. Сейдеш, ұйқысызлық, бұл сұңғы премьера. Театрдағы бек қызық форматта екенін әйтіп ұзыра керек. Қызық формат, бұл біздің театрымыз үшін әлі бірінші тапқыр шушынды иммерсив спектакль лабиринт деп қойдылар аның жанры спектакль лабиринт. Бұл енді Салих Сейдешевнің юбилейна бағышланған спектакль. Декабрда шықты, белгілі болғанша декабрда Салих Сейдешевнің туған күні де, бақылыққа күшкен күні де. Синанда ненде рөліні башқарасың? Кім Синанда? Салих Сейдешевнің, может, фортепианосы, роялі? Музысы. Yok, мен белгілі шәхсіні ойнайым, аның прототипі болған, әлбәтті, һәм ол белгілі шәхіс. Кәрим Тинчурин білән Салих Сейдешев бетінде бик дус болғанлар. Олар біргелешіп ижат еткенлер. Шулай, Кәрим абының бик көп кенә пьесаларына Салих абый көйлер язған. Мен енді Кәрим Тинчуринның хәләл жифеті Захида Тинчурин ролінде. Шундай бір истәлек бар, Кәрим абыны қолға алғандан, ол бетінде репрессияға әлеккен белгілі. Аны қолға алғанда Захида апа Кәрим абының бүтін қол язмаларын диван астына яшіріп қалдырған болған. Һәм менә шушы мизгел спектакльдә күрсәтелә. Һәм аны шушы вакыйганы, мин аның саклап калучысы, мин инде Кәрим Тинчурин. Кәрим Тинчуринның язмаларын саклап калучы мин. Anlaşıldı. Так, tuz salabız. Dostlar, bunu anlarga керек. Bu spektakl bir urumda ул сәхнәдә бармы? Ул төрле бүлмәләргә йөреп. Иммерсив спектакльнең үзенчәлеге шунда ки, тамаша залында артистлар сәхнәдә түгел. Тамашачы һәр
һәр сәхнә төрле локацияларда уйнала. Ул булырга мөмкин гардероб, ул булырга мөмкин ветераннар бүлмәсе, ул булырга мөмкин зур фойе, көзгеле фойе, портретлы фойе, ул булырга мөмкин тамаша залы, сәхнә, ягъни тамашачылар да сәхнәдә утыра, уйнаучылар да сәхнәдә, ул булырга мөмкин кичкенә генә бүлмәләр, режиссер бүлмәсе һәм башка бүлмәләр, тамашачы менә анда беренчедән ут куюлар, икенчедән ул декорациялар, өченчедән дә шушы атмосфера тамашачыны алып кереп китә һәм бик күп кеше яза, ничектер шикләндем, курыктым, сез хәзер ничек курыкмыйсыз театрда караңгыда йөрергә дип, хәтта менә ниндидер шомлы спектакль. Авторлары Резида Гарипова белән Луиза Янсуар, режиссеры Резида Гарипова үзе. Бик кызыклы проект. Монда, дуслар, монда 100 кеше, 50 кеше бу спектакльне карый алмый. Ни бары, анда бар чикләүләр, 15 кеше спектакльгә керә ала. Һәм шуңа күрә без аны көнгә 3 спектакль уйныйбыз. 3 тапкыр. Сәгате буенча да ул бик озак бармый, ул сәгатьтә 20 минут кына бара. Шуңа күрә без көндезге 1-дә, 4-тә һәм 18-дә 30-да уйныйбыз. Аның бәясе дә вакытына карап үзгәрә. Ләкин безнең уйнау сыйфаты үзгәрми булат. Менә шуны истә калдырыгыз инде мәхәмә, яра. Сыйфатлы шундый спектакль күрәсегез. Юк, син күз алдына китер менә. Мин артист, син тамашачы. Менә шушындый арада. Мин әле кайберсенең аягына сугып китәм, төш әле минем кәгазьләрдән дип, яисә анда китеп тора әле дип. Ягъни без менә алар безне исне тоя, алар безнең күз карашын, безнең тамырларда аккан каннарны күрәләр, алар күз алдына китерәсеңме? Ничек тамашачыга, тамашачы өчен бик үзенчәлекле проект. Кайчан чираттагысы? Март айында Алла берсә көтәбез. Все, киләбез, Алла берсә киләбез. Алла берсә мин точно барачакмын. Мин моны менә шу дип реклама ясаучы булмаган бит әле миңа. Мин шулай кебек беләм инде. Ничек тә шулай яра. Ышанып бетмәгән инде. Менә ышан. Аны сөйләп биргәч, все. Бу сезнең анда гел анышлак бугай инде ул спектакльгә. Әлегә әле декабрьдә чыкты гына, әлбәттә анышлак булсын инде, 15 кеше инде булат. 15 кеше. Юк, ахыры, ул спектакль барганда 18-дә 30-да, мәсәлән, кичтән тагын сәхнәдә. Юк, бер әйбердә булмый. Все, менә башка. Чөнки әйткәнемчә, кайбер сәхнәләр сәхнәдә һәм тамаша залында бара. Ярар, аңлашылды. Бу инде сезнең иң теге зур премьера хәзер, әйтеп әйтик, менә иң төп рольләрнең берсе дә хәзер вакытта шулаймы? Исә башкалары да бармы? Әлегә менә шул, ләкин хәзер анда Сәйдәшне уйный Артем Пискунов. Артем, сәлам. Тагын бер кат форсаттан файдаланып чыга. Әлбәттә анда Салих Сәйдәшевне Артем Пискунов кына уйнамый. Тагын. Бөтенсен сөйләп бетермә. Башкаларын сөйләп бетермим. Иң мөһиме ул Салих. Ул минем өчен бердән-бер Салих. Шулай дип тә бетерик. Кичтән кайткач өйгә кадерле син бүген кем ролендә? Мин бүген Салих, бүген төп Салих. Шулай да шундый сөйләшүләрдә булгалыймы дип. Менә Артемга сүз уңаеннан әйтим әле, аңа менә шушындый язучыларны, ягъни кайчандыр исән булган авторларны уйнау бәхете күптә ди, ни өчендер. Менә мәсәлән, Разил Вәлиев әсәрләре буенча төзелгән Язмышым еллары спектаклендә ул Разил Вәлиевнең үзе булып сөйли. Гашыклар тавында Илдар Юзеев авторы, ул анда автор булып, ягъни Илдар Юзеев командировкага баргач, мин менә шулай булдым дип Илдар Юзеев исеменнән сөйли. Оннан соң Төш спектаклендә Туфан абый Миңнуллинның. Ул Туфан абый Миңнуллин исеменнән сөйли, менә мин шундый төш күрдем, менә шул уяндым да, шушындый пьеса яздым, менә карагыз әле дип. Ягъни аңа гел менә шулай итеп авторларны уйнау тети. Үзенең Хәсән Туфанны уйныйсы килә. Әлегә Хәсән Туфанга барып җитмәде. Әйе. Әлегә Хәсән абый җанландырмады әле. Так, миңа калса монда булгандыр дип уйлыйм. Әзеңә тагын Салих. Файдалы белән күп булса да зыянны түгел. Я, без моны хәзер булгатабыз да. Без инде мин монда сөйләмичә генә, рецептны сөйләмичә генә, нәрсә эшләгәнне сөйләмичә генә салдым. Хәзер рецептны сөйләрсең тагын беразны күрсәтер өчен. Мен моны без бит монда кыздырып, моны йомырканда монда кыздырып, без аны тыгып алабыз духовкага. Шул эшне башкарыр өчен безгә менә бу Мили компаниясының инде белгечен Евгенияны чакырырга кирәк. Ошак Женя хәзер киләчәк тә монда барысын да безгә аңлатачак, яме? Шуңа күрә без бер нәрсә дә кагылмыйбыз. Майнаннары салык дисеңме? Салсан да була, миңа калса, ул зыян рейтерсын. Зыянны булмас. Евгения, рәхим итегез. Тәмле крашыбыз дәвам итә, таныштырырга кирәк. Резида менә безнең специалист Евгения, да. Резида, наша гостья.
Да, Рада вас знакомьтесь, приветствовать. пожалуйста. Очень приятно познакомиться, Резеда, в Взаимно. окружении такой приятной обстановки и техники. Я вижу, у вас готовится фриттата, да? Да. Фриттата, да. Итальянский омлет, короче, да. Очень похоже, согласна с вами. Но что будет лучше к омлету на завтрак? Конечно же, чашечка кофе, да? О, да. Я предлагаю Обязательно. нам приготовить кофе, и в этом нам поможет кофемашина Мили, техника Мили немецкого производства, и компания уже более 120 лет. И управляет семья, две семьи, если быть правильным, и они каждую технику тестируют и проверяют, поэтому можно быть уверенным в безупречном качестве бытовой техники Мили. И в нашем салоне представлен полный ассортимент, и я вам предлагаю сейчас приготовить 2 чашечки капучино одновременно. То есть благодаря тому, что в компании Мили заинтересованы в сохранении отношений семейных, чтобы было больше времени провести, мы могли больше времени проводить вместе и меньше времени тратить на какие-то бытовые вещи. Все сделано для нашего удобства. Ну да, Мы просто например, ставим- муж и жена, например, захотели сразу кофе попить, да? Конечно. Чтобы не было кому первую чашку, мне или тебе, да? Да, сразу? да. А Нужно одновременно и Можно приготовить одновременно 2 чашечки кофе. Для этого нам просто нужно выбрать желаемый нами напиток. Я предлагаю приготовить, как я уже сказала, капучино, чтобы у нас была воздушная плотная пенка и прекрасный кофе. Для этого, чтобы приготовить 2 чашки, мы нажимаем одну кнопочку с названием напитка и вторую, то, что нам нужно их приготовить 2. Насадка сама опустится на нужную высоту, для того, чтобы не разбрызгать и чтобы температура кофе была максимально сохранена, чтобы мы не пили холодный кофе. Больше нам делать ничего не нужно, все остальное за нас делает кофемашина. То есть подается сразу 2 порции молока, нам это не взбивается молоко отдельно, подается молоко из термоса молочника, и сама машина перемолит 2 порции кофе. Сюда засыпается зерновой кофе, который, кстати, компания Мили тоже производит сами. Поэтому в ассортименте есть декофенированный кофе для тех, кто любит пить кофе по вечерам, или кофе отдельно для любителей эспрессо, более насыщенный вкус. Поэтому приятно то, что у компании комплексный подход. И техника, и кофе, и все чистящие средства в том числе. Поэтому не только приятно пользоваться, готовить, но и ухаживать не составит труда. Здорово. То есть перемололась первая порция, что очень важно, чтобы не общая порция перемололась, а только одна, благодаря чему кофе сохранит все свои вкусы и ароматы, все это не выветрится, а подастся именно оптимальным количеством. Пока готовится капучино, я предлагаю включить Да, нам духовку да. на разогрев, Давайте так мы- как фриттата все-таки отличается от омлета тем, что ее нужно готовить на высоком огне короткое время, то есть чтобы она не была таким пышным омлетом, как мы привыкли. И для этого я рекомендую использовать режим гриля, который есть в духовке Мили, и температуру 240 градусов. Я включила на разогрев, как только духовка разогреется, да, как только духовка разогреется, подастся звуковой сигнал, и вы отправите сковороду на гриль. Все хорошо. Хорошо, спасибо. На 3 минутки, и у вас будет прекрасный кофе с великолепной фриттатой. Ну вот уже готов Вот мы наш сыр правильно кофе. же делаем, да? тоже? Конечно, Смотрите. конечно. Итальянlar шулай үйреттиш. Сибирь Бардыня. Добрен. Она была в Италии. Да, оказывается, вот, ну, всего-то там почти год назад. Да. Вот, оказывается, вот так делают в Италии. Да, с любовью. Сыра, итальянцы сыра точно не жалеют, Да, согласны? они Да? любят. Ага, да. Так, получается... Да, нужно разогреть, чтобы прижарились овощи, и после этого заливать. Все, наш кофе готов. Ой, спасибо, Прекрасный Рахмат. кофе, без нашего с вами участия, без переставления в разные стороны. Наслаждайтесь, угощайтесь. Спасибо, Рахмет. А всех только клиентов, допустим, ага, всех так. зрителей, будущих наших клиентов, я приглашаю в наши магазины на Назарбаева 16, на Чистопольскую 26/5 и в наш магазин в Набережных Челнах на проспекте Мира 8А. Приходите, произносите при покупке слово «Тамлекереш», и вы получите подарок. А у нас есть все для того, чтобы вам было вкусно, приятно готовить, и вы наслаждались временем с вашей семьей. Приходите. Евгений, большое спасибо за то, что пришли, угостили кофе. Но приходите на дегустацию, как всегда. С удовольствием. Спасибо. Вам Да, приятного аппетита. Все, спасибо, Зурахмет. Сейчас вот это менам да салабыз да, да.
Видите, шалтер. Я правильно говорю, да? Да. Татарский уже понимает, видишь? Шалтер это значит туда. Burada dostlar, hafız bana işleyimiz de Женя bilen bizim sabırlaşabız. До свидания. Bizning kofe hazır, kofe içkençe bunu pişirek ya bit öyle. Sağ. Bismillah aytib. İyi, sağ ol. Tip ingrediyentni solib jibarik. Ana şu. Zo'r qoshiq bilan, ha? Frittata. Italiya omleti. Tak, buni biroz nasha. Ya bulg'atamiz. Bulg'atsak motorroq ichida ketganda pomidorlari da iskga chiqqani ko'rasizmi? Ayya. Bunda pomidorlarni iskga chiqarish kerak. Tik butunlay bulg'atmasqa endi. Oh. Motor. Sirlari jibib ketib, bittamini bo'lashaq bu. Mana bu yerga распределить deganlar emali. Aha. Va. Bir 2-3 minut bunda qizdiramiz-da, Yo'q, qizdirmaymiz bunda. Mana duxovkaga uzatamiz. Shundoq. Uzatamiz duxovkaga 3 minutga deydilar. 3 minutda grillda, grill rejimida endi u bizning hozir bo'lashaq. Do'stlarga qarab turibmiz. Bismillah aytib. So, 3 minut ham hazır. Biz yana rubrik hazırladık. Ay. Dostlar, TMTV telekanalida Tamli Crash topshiriq davom etyapti. Bizda qonaqda bugun Riza Salahova. Rizida. Tinchurin teatrida borgan spektakllar, esa qachondir borgan, balkim spektakllar Alar bitne ko'kdan tushmagan, ularni kimdir yozgan, ijod etgan. Mana sen aytding-ku, Saydashning avtorlari shular deb. Shulay bit. Men senga hozir aytaman spektakl ismin. Sen bizga avtorni aytib boshaqsan. Biz seni hozir tekshirib qarayapmiz. Aydali. Bilasizmi, sen rejissyor, yo'q, avtorlaringni. Balkim avtor shu rejissyordirlar. Kim bilan turda kelargan kerak? Borga mumkin. Qanday ishroqlar bormi? Bor. Ketdik, Oltin kuz. Avtori Shamil Farxitdinov. Yo'q, bunda agar bilsang rejissyorni aytadi olasizmi? Unda ansiz so'ramaymiz. Shamil Farxitdinov bilan Rashid Zahidullin birga yozgan, rejissyori Rashid Zahidullin. Mening o'qituvchim, ustozim, masterim. Mana. Sen bit mening birginam. Bunda afarin deb aytadi kerak. Islomiya Mahmudova albatta. O'rni jannatda bo'lsin. Kiyovlar. Hayvohid. Rejissyori Rashid Zahidullin. Oqsha bizda bir bo'qsha. Zulfat Hakim avtori bo'yicha spektaklning ismi Halokatga bir odim, lekin uni rejissyor mana shulay deb o'zgartdi. Hozirgi kunda u Oqsha bizda bir bo'qsha deb ataladi. Rejissyori Liliya Ahmadova. Do'stlar, biz bundaga oldin birinchi podskazkada bo'lmadi, oldin aytmadik, ko'rsatmadik. So'ng men endi o'z teatrimda, G'aziz teatrimda borgan spektaklarimni bilmasam. Bu benim uchun voy cheklov. Tak, ketdik, Xiyoli degan. Xiyoli avtori Abuzarov. Yolg'ishmasam, Salovat Abuzarov, Boshqirdiston kishisi, rejissyori Ilshad Muhiddinov. Nazir, avtori Tufan abi Mingnullin. Rejissyori hozir aytam. Shulay Boshqirdiston kishisi. Moshniy spektakl emi. Anda bizning Durtarsitimiz o'ynaydi. Moshniy, mana shunday. Rejissyori men esa bunday yozma, men bu nasradim. Chaqirilgan rejissyor shunga ko'ra xatirimda tug'il. Tak, biz bunda bo'linib turamiz rubrikamizda, ishindagina bizning tega frittata pishib kerak, do'stlar, qaror kerak. Bo'lganmi? Bo'lgan kerak. Biz buni sundirib turamiz, haligaymi? Sundirib turamiz. Bunda tursin, birozgina. Biz rubrikani endi tugallab o'tirik, ondan so'ng degustatsiya sarvis. Tak. Qo'yda qoldirganimiz, Boshmag'im avtori Tojir Izzat, rejissyori Rashid Zahidullin, birinchi postanovkasida, ikkinchi postanovkasida Rashid Zahidullin. Qo'yilgan yillari 1900 Qo'yilgan yillar 90-yillar birinchisi, 99-2000lar yaqincha, ikkinchisi Alam Nabiy ko'pdan o'lgan 2018-yil. Afarin. Gilandan tutash xatirasi. Gilandam tutash xatirasi bu mening eng yoratgan rollarimning birisi. Gilandamim mening. Chunki anda Gilandamni men boshqaram, avtori Amirxon Yeniki, inszenirovka avtorlari Rashid Zahidullin ham Shamil Farxitdinov, rejissyori Rashid Zahidullin. Durust bunda. Olay tugul Bulayl. Olay tugul Bulayl shoyaq Tufan abi Mingnullinning asari, rejissyori Rashid Zahidullin. G'imir bo'yi seni kutam. G'imir bo'yi seni kutam avtori Ilham G'oli, rejissyori Rashid Zahidullin. Shayan Gulshayan. Shayan Gulshayan avtori bo'yicha Gulshayan g'ina, Mirsay Amirovaning avtori, rejissyori Rashid Zahidullin.
Бірінші постановкасыныкы да, икенчесінікі де. Соңғы әсәр. Соңғы әсәр Кәрим Тинчуринның романы бойынша инсценировкасы Илхам Галиныкы, режиссері Рәшид Заһидуллин. Ефек баулы былбыл құш. Аяз Абый Гыляжевныкы, режиссері Рәшид Заһидуллин. Бірі яғыш бола ма бүгін, yok mu? Булды бит нәзірінің режиссерінің исемен ұныттым. Әллә язмыш, әллә ялғыш. О, хәзер әйтәм. Авторы рус милләтеннән хатын кыз Нестерова. Ялгышмасам, Натальямы? Кім русларда ең кең таралған есім. Я Наталья, я Татьяна инде. Наталья Нестерова, режиссері Резида Гарипова. Дұрыс. Һәм соңғысы әкият китабы. Әкият китабы режиссері Зульфет Закиров, соңғы постановкасының. Авторы Шамиль Фәрхеттинов. Утыр, бишлі. Жалғыштар болмады битәй. Молодец, Фәрин. Өзіңнің ең яратқан менә бұл гүленденнен тұш, ең яратып башқарған сенен спектакль. Роль деп етеміз, роль. Ой, Булат. Артық менә бит ессізініктер етір ятады. Биш барлығым бар. Анның қойсысын ойырып етесің, олар бит істе яқын бит. Менә олар 10 роль, 10. Алар да 20 ояқтан. Қойсысын. Нәқ шу жауабым шонды yok. Айырып әйтіп болмай, ләкин әлбәттә инде төп рольны минем яратмасқа хакым юк. Аны бит инде миңа ышанып тапшырганнар икән. Мин инде аны җиренә җиткереп башкарырга тиешмен, үземнеке итеп бетерергә тиешмен. Шуңа күрә ул һичшиксез Гөләндәм туташ хатирәсе, һичшиксез Кәрим Тинчуринның Сүнгән йолдызларында Сәрвәр, әлбәттә ул Шәриф Хусейновның Шулпанында Шулпан, әлбәттә ул Өтибалак Гөлүзә спектаклендә Өтибалак Гөлүзә, Кияүләрдә Мәйсәрә, һәм башкалар, алар бик кинода төштеңсез. Киноларга килгәндә ул әлбәттә Гөлшәһидә образы Абдрахман Абсалямовның Ак чәчәкләр романы буенча. Һәм икенче кинобыз менә без анда Артем әфәнде Пискунов белән төштек парлашып. Ул Марат Кабировның Әпипә әсәре буенча Әпипә музыкаль комедиясе. Әле аның мюзикл дип игълан ителде, ләкин телекраннардан күрмәдек бу хәяле. Телекраннардан юк, әлегә кинотеатрлардан гына күрү бәхетенә иреште кайберәүләр, өлгерүчеләр, ләкин һичшиксез экраннардан да күрергә насыйп булыр әле. Алла бирсә. Дуслар, бездә қонақта Риза Сәләхова булды дип әйтә алмыйм әле. Әле ул бездә командаймы. Аның ризыгы берсәрәгә ул әзерләгән ризыкка инде дегустация вакыт килеп җитте. Әйдә тикшерәбез. Җиңдеңме син бүген тапшырырга юкмы? Оттыңмы син бу күкмар табасын юкмы? Хәзер билгеле булачак. Я дуслар, фриттата Италия омлеты әзерләде аны. Риза Сәләхова, Резида. Қаралы, менә миссияңа шағыштыра беремейме? Шаган кебек. Шаган кебек түгел, шаган. Один в один диләр бит әлеме? Туш. Ауыз тәсе генә калды. Ул яктан син молодец. Әйдә болай эшлибез. Мына кисеп алабыз. Пиццаны кискән кебек. Кара бу үзенә пиццаны да хатırlatты. Кош белән алып. Кош белән алып. Демә biraz гына булса, шунда. Так, бирәле. Сыры. Сәкәле кашыкларны да куйып торабыз. Ишасагына ярар. Хәзер без монда Пешәкүрмә. Дегустацион инспекция сафарыбыз. Билгеле. Кәмле. Рәт. Ушын апта тәне булган бит, әй? Шулаймы? Шуныга сыр кирсен дә. Шуның кадәр йомырка. Аны хәтле күп сырда булмады инде. Моны бит һәр иртә ясарга була. Бу бик җиңелсен. Шал. Тәмле? Искиткеч. Дуслар. Нәрсә дигәнсез бу? Мин бигрәк тәмле. Әйе. Искиткеч тәмле. Моны минем уйлавымча духовкада пешерергә була. Менә табага исенәге не коплап башка куйдым. Кирин генә утка куйдым. Омлет пешкән кебек. Монда бит инде mesela помидоры калганнар пешкән. Монда ләкин бит шулай дип аңлаттылар бу омлеттан айырмалы буларак, моны теге бик көчле катылып алалар дип инде. Ярар. Ничә минутка. Ансы дуслар, сез карасыз, һәр иртә ашасаң да менә дигән туклыклы, җиңелчә, рәхәт ризык. Үзегезне Италиядә кебек хис итәсегез килсә, һәр иртә итальян
фриттатасы ашагыз. Ашагыз дип әйтә. Сиңа шуны әйт инде, мин табалы булып кайтып китәм. Табасыз Булып кайтып китәм. Тавырны әзерлим әле менә монда бераз гына менә бу табаларында әйтеп куйык та менә монда. Так. Менә бу сиңа рәсми рәвештә безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводыннан әлеге табаны бүләк итәргә рөхсәт ит! Рөхсәт! Рөхсәт итәсезме? Итәм. Потому что сөйлим әле, анда Гранит Ультра ул аның линиясе. Аларның төрле тегенләре бар шундый. Линиялар Гранит Ультра башкасы дигәндәй. Моның турында нәрсә әйтә алам? Гранит Ультра табаларының өслеге ризыкны табага ябыштырмый торган уникаль сыйфатларга ия. Таба ислегендә яңа буын минераль кисәкчекләр бу табаны төрле зыян күрдән саклый. Шуңа бу таба белән эш иткәндә курыкмыйча тимер кашык куллана аласыз. Яме, теге пычак белән мәйтеп өстендә кисәргә кирәк түгел әлбәттә. Менә шуны тимер кашык белән булгатырга була, рәхәтләнмәсә дә анда алырга була. Гранит Ультра табалары башка табаларга караганда 6 тапкырга озаграк хезмәт итә. Резида. Яме, менә бу табаларда Артем Пескуновка да, улың әскәргә дә, якын туганнарга да кемнәр килә кунаклар сезгә һәр барчасында кыймаклар белән Шушы таба белән каршы ал дисең инде. Бераз тәрбияләсәң дә була. Гаиләңдәге ир-атларны, егетләреңне Аллага шөкер. Чын күңелдән тапшырабыз. Зур рәхмәт килгәнең өчен, яме, тапшырыбызга килгәнең өчен. Искиткеч бүләк. Иҗади уңышлар сезгә, сезнең инде мин беләм иҗатыгыз ташыган мәле, бәреп ташыган мәле шулай булып торсын киләсе 60 елда да. Амин, шулай булсын. Бергә шулай иҗатта очрашырга язсын. Теләкләрең булса, ниндидер гаиләңә, якыннарыңа, туганнарыңа, телевизион тамашачыларга, театр яратучы дусларга ирештерә аласың. Теләкләрем бар тик изге, һәр барчагызга да бар тик исәнлек, саулык, ширләр үтеп китеп, инде онлайн түгел, офлайннар очрашып, Алла бирсә, театрда очрашырга язсын, шулай ТМТV каналы аша очрашырга язсын. Бик зур рәхмәт чакырганың өчен, Булат. ТМТV каналына рәхмәт. Шулай тәмле фриттаталар белән бер-беребезне сыйлый, исән сау гына яшәргә язсын. Амин. Дуслар, тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле крашны һәр атна сайын ТМТV телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Исән сау булыгыз.